Benim артист болуым, ничек деп әйтергә, ул элек-электән инде ничектер шулай урысча әйтеп әйтсәк сложилось деп әйтергә була. Мин бала чактан шигырьләр сөйләргә ярата идем. Ул инде мәктәптә берәр инде ниләр булса, мероприятиелар, анда гел катнаша идем мин. Гел мине шигырьләр сөйләтәләр иде, җырлаталар иде. Шул урындыкны, табуретканы сәхнә итеп, өйдәгеләргә шигырьләр сөйли идем шулай итеп. Апалар шигырь өйрәнгәндә, минем 2 апам бар. Алар шигырь өйрәнгәндә, мин инде аларны тыңлап утырып, күптән ятлап, күптән сөйләп йөри идем инде шул шигырьләрне. Аларның башларына кермәгән әйбер миңа бик тиз керә. Мәктәптә укыганда бит инде театр түгәрәгенә дә йөрдек. Анда төрле рольләр уйнап, шул театр белән җинләнеп, инде Казаннан берәр театр килсә, ул күчмә театрмы яки Камал театрымы, аларны инде кошып кереп, прожектор тишегеннән карап, аларга сокланып, шул үзенчәлекле ничектер сихри дөнья дип әйтим мин ул театрны, ул шулай тоелалыр безгә. Менә шуның белән җинләнеп киткәнмендер инде. Элек-электән кич утыру дигән әйберләр бар иде. Минем Дәванинең бит инде туганнары күп. Кыз туганнары, ир туганнары. Менә шул кыз туганнары килеп, кич утырып, анда инде җеп өрләү, җын басулар белән шундый эшләр белән алар шөгыльләнәләр һәм матур гына итеп сөйләшеп утыралар иде. Дөнья хәлләре турында теге безнең өчен бала-чага өчен ул бигрәк тә кызык. Без инде аларның күзләренә шалмаска тырышып, бәрбер шунда почмактамы, кайдадыр аларны тыңлап, шулай итеп интә идек. Ул көнбагыш ашау дисеңме, шулай итеп шөпле идек инде. Аның өчен махсус тавада кыздырып, әзерләп куя идек. Ул кич утыралар, менә шулай айына бер булса да гел була иде ул. Менә шул туганлык дип әйтим инде, шул туганлык җепләре дип әйтимме. Әбинең бит инде сеңлесе иң олы бала ул, сеңлесе күрше булды, алар килсә инде, ул зур бәйрәм була иде шулай итеп, менә шул кунакка йөрүшүләр дигән әйбер бар иде. Аннан соң аның энесе гел кереп утыра торган иде инде, аның белән сөйләшеп утыра идек, шул нәни абый дип йөртәләр идек. Бәләкәй генә булды шундый. Метр ярымда гына кепка кисә. Кепкасыз бөтенләй бәләкәйрәк. Шуның шикелле менә ул алар менә гел исә, Яңа ел бәйрәмендә, елкада шигырь сөйләдем дә мин, һәм бүләк бирә бит инде Кыш бабай, капчыгыннан чыгарды да китап бирде. Дидер китап, ачып карыйм, ноталар. Аттым бәрдем әнә нигә өйгә кайткач карават астына. Бер заман нәрсәдә җыештырганда карават астыннан бу китапны табып алдым мин. Ачып карыйм, ноталар. Мин нотаны каян белим, авыл малае. Бездә бит инде музыка дәресе бар, без музыка дәресендә җырлыйбыз гына. Безгә нота өйрәткән кеше юк. Ярар башыннан алдагы нинде язылган Ифрат Хисамов Курайда уйнарга өйрән. Ошам биргән сызымнар, биргән ниләр, ничек көпшәдән курай ясарга, шушы курайда уйнарга өйрәнергә. Кызыксынып киттем. Тукталып әйтәм, мин каядыр бар бит бу, сынган чаңга таягы. Шушы сынган чаңга таягыннан кисеп, тишеп, шкертеп, башына бүкләп куеп, хәзер нитеп, бит инде тавышы чыкмый. Бәксез дөрес түгел. Кыйгырак булган мен шунда өрәм тавыш чыкмый. Аттым бәрдем, киттем бардым. Бер ярты елдан микән табып алам мин бу үзем ясаган курай кисәген. Ни табып, шомпыл табып, тегене көпшәсеннән шин бәреп чыгарып, аны тигезләп, мотор итеп тигезләп тыгып, өреп карыйм. Шуннан да моторына тавыш чыга. Һәм мин үземнән үзем китапка карамыйча уже, үземнән үзем бармакларны куя, Курайда уйнап киттем. Мине беркем дә өйрәтмәде. Бүтән кешедә артистлык сәләте ята. Ләкин менә шул агылган кеше, театр белән агылган кеше, ул действительно шын артист булса, ул театрны бер кайсында мәңге ташламый. Даже сәхнәдә үлә. Кайбер артистлар.